Biz шәһәребез буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген без Бөек Ватан сугышы музеенда. Әлеге музей Бөек җиңүнең 60 еллыгына багышланып, 2005 елның 4 майында ачыла. Сәлам, дуслар. Без Бөек Ватан сугышы музее буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Сталинград сугышы 1942 елның 17 июлендә башлана. Һәм әйткәнемчә, немец гаскәрләре салкын кышка әзер булмыйлар. Менә бу киез ботинкаларны һәм салам бутсаларны махсус немец солдатлары өчен эшләгәннәр. Ни өчен алар шундый зур дисезме? Чөнки фашистлар аларны солдат итекләре өстенә кигәннәр. Сталинградта кан кыйгыч сугышлар һәр урам, һәр йорт өчен барган. Шәһәр тулысынча диярлек җир белән тигезләнгән. Һәм нәкъ шушы Сталинград өчен сугышта генерал-фельдмаршал Паулюс үз гаскәре белән әсирлеккә төшергә карар кыла. Сталинград өчен сугышта генерал-майор Гани Сафиуллин да катнаша. Һәм музейда без аның шәхси әйберләрен күрә алабыз. Курск дугасындагы сугыш дөньядагы иң зур танк сугышы буларак тарихка кергән. Менә бу агачтан эшләнгән По-2 самолетын немецлар рус фанер дип йөрткәннәр. Бу самолетлар түбән төшеп, моторларын сүндереп, бомба ыргыталганнар. Аларны беркем күрмәгән һәм ишетмәгән. Немецларга бу самолетларны юк иткән өчен хәтта акча вәгъдә иткәннәр. Шушы самолетларда хатын-кызлар да очканнар. Алар арасында Советлар Союзы герое Мәгъүбә Сыртланова да булган. Бу очышчыларны немецлар ночные ведьмы, төнге убырлар дип йөрткәннәр. Менә монсы очучы киеме. Дуслар, минем сезгә очучы Советлар Союзы герое Михаил Девятаев батырлыгы турында сөйләсем килә. Девятаев әсирлеккә эләккәч немецлардан үзенең очучы икәнен яшереп кала. Үзе самолетларны күзәтә. Һәм 1945 елның февралендә Хенкель 111 самолеты белән лагерьдан 10 әсир кача. Дуслар, күз алдыгызга китерәсезме? Девятаев шулай ук ракеталар урнашкан базаның координаталарын җиткерә. Һәм ракеталар юк ителә. Дахау, Освенцим, Бухенвальд. Булар барысы да үлем лагерьләренең исемнәре. Татарстан тыл эшчәннәре фашизмны җиңүгә зур өлеш керткәннәр. Кырларда, завод-фабрикаларда хатын-кызлар һәм картлар белән бер рәттән балалар да эшләгәннәр. Әлеге гимнастерка белән пилотканы Казан фабрикасында теккәннәр. Менә бу рәсемнәрне балалар ясаганнар. Нәкъ менә шундый немец зотының амбразурасын Советлар Союзы герое Александр Матросов күкрәге белән каплый. Александр Матросовның батырлыгын соңыннан башка солдатлар да кабатлыйлар. Аларның берсе Бөгелмә егете Газинур Гафиятуллин була. Аның турында күбрәк беләсегез килсә, мин сезгә Габдрахман Әбсәләмовның Газинур романын укырга киңәш итәм. Дуслар, минем сезнең игътибарыгызны менә бу экспонатка юнәлтәсем килә. Ул Бөек Ватан сугышы чорында ясалган кетгут җипләр. Аларны бары тик Казанда гына эшләгәннәр. Менә бу хирургик җипләрнең үзенчәлеге нидә икәнен сез музейга килгәч белерсез. Менә монда Азнакай районында туган генерал-майор Фатих Булатовның киемнәре. Бу грифон Рейхстаг бинасындагы бронза барельефтан фрагмент. Аны генерал-лейтенант Якуб Чанышев алып кайта. Безнең республикадан сугышка 700 меңгә якын кеше китә. Аларның 360 меңе мәңгелеккә сугыш кырларында ятып кала. Һәм шушы кешеләрнең исемнәре менә бу хәтер китапларында саклана. Сугыш кырларында эзләнүләр хәзер дә дәвам итә. Дуслар, Бөек Ватан сугышы тарихын бу кыска вакыт эчендә генә сөйләп бетереп булмый. Шуңа күрә мин сезгә музейга килергә киңәш итәм. 1941 елда башланган Бөек Ватан сугышы 1945 елның май айында тәмамлана. 9 май СССР тарихындагы иң сөенечле көннәрнең берсе. Күп корбаннар биреп алынган җиңү көне бүген дә безнең өчен зур бәйрәм. Сугыш кырында ятып калган батырларны, үлем лагерендә вафат булганнарны,
Арабыздан киткән ветераннарны онытмыйк. Туган як тарихын өйрәнегез, дуслар. Сау булыгыз.